Павел Воля Лесян Утяшеваны ярата, мен де яратам. Матрас қыздар, олар шулай білетін қыздар. Тек олар деймендер. Шол Махмудова тайым әйтмештей, шапылдар атқансы шапылдар. Не, тұқылдатып едерге өйретмендер мәлі? Мен келдім, Бүгін генә ишеткәнем, һин КВН-га тиклем охранник булып эшләгән. Шул турында һөйлә. Охранник? КВН-га тиклем тик. Студент сақта, бөтә студенттар да эшкә йөри торганнар икән, студент сақта АКФ клубында охранлаштым. АКФ клубы ул вакытта икенче төрле клубында бөтәһеләр йөри торган. Бандиттар, депутаттар, полициялар, хоккеистлар да килә торганнар. Көн уйнап бездә йөриләр дә икенче Акбарстыйга торганнар. Иртәсәк түгел инде, окей. Но килгәннәр бар, хоккеистларны күптәре шунда күрә торган инде. Фотога төшә торган шулай. Менә бер хугышкандары булдымы? Булды, пистолет тотып ингәннәр булды. Пистолет тотып угрожать иткәннәре булды. Бездә анда Хэллоуин булган, анда атыша башладылар, шулай. Иң куркыныч төн булды, анда полиция генә иде. Ул төндә иң авыр эш көне булды бездә. Нисә ел эшләдең? Ел дип әйтеп булмый, әллә 3 әллә 4 ай эшләнем. Улап булманы ул. Вакытта студент сакта акса ничек тә хәшәрә кирәк, һәр вакыт кайдалар йөри шунысын. Йөри торган. Эш Менә КВН-га нисек килеп эләктең? КВН-га ана шул охранник булып эшләп йөргән вакытта шул ял көне шул эштән киткәнем, безнең землячестволар нимә оештырырга булдылар теге землячестволар арасында. Кубок инде һәм фестиваль һәм төрле районнардан командалар ялар инде. Монда безнең Ясур районының тоже ерлеге, берлеге, яшьтәр берлеге, берлеге йыелгандар һәм монда минем менән бер төркемдә тарих факультетында БГУда укыган әхирәтем булган. Барганда вот безнең менән монда укый Марсель дигән егет, ул шунда шаяртулар һәр тигән сөйләп сыгара. Уналыгы мине әйттеләр, мин барманым берничә тапкыр. Моннан теге шаяртулар язарга там авторлар кирәк дигәс, автор буларак бардым да. Онда бездә уйнарга тиештән актер егеттә. Нидә академиянан мидаларга шаяртулар яздык. Моннан уйнарга кем берничә көн калган, уларга уйнарга тыйдылар КВНда, уку йортынан. Һәм үтүгә сәхнәгә сыгырга туры килде. Беренче тапкыр уйнанып беттидән теге башлады içinde кубок. Лига кубков башлады, ана шул майданда беренче тапкыр мин уйнаган. Яшьтәр һарайында аграрный университетта. Бутболдык исеме нимәне аңлатау кем булсагарды? Бутболдык исемен уйлап сыгарган кеше әлеге мәлдә икән түгел. Азат Котышев исемле егет ине, егет ине. Ул тәүге капитан булды бутболдык КВН командасының. Мен ул вакытта составта юк та инем, ул уйлап сыгарылган ине уже команданың атамага. Беренче уенга тиклем Азат, Илмир Юлдашбаев, Рифат Аль-Мөхәммәтов, Диля Гайнуллина, вот уларның эше ине ул бутболдык. Мен унда килеп кушылдым уен алдыннан гына. Шулай. Икенчесе мезгилдә чемпион булдың да, бит. Шуның КВН уйнаганың юк. Менә хагындырам шул елларда. Икенчесе мезгилдә уйнаным да, мин КВНнан бары китмәдем бит. Икенчесе мезгилдә уйнаным да, без унан һуң әллә 6-7 тапкыр гына сәхнәгә. Һуңгар ала сәхнәгә еш сыгам, яшьтәр менән бергә унда. Шул кандагидер Наим менән чемпионлыкта сыктым. Быел Нектару менән сыкканым. Улар чемпион булманы. Һуңнан Мырты команда менән сыктым, уйнап һәм дә Нектару менән берничә тапкыр сыктым. Шулай теге сәхнәгә сыгып йөрим, КВНда сакырһалар яшь командалар, әйдә безнең менән онда ниндәйдер конкурста там КВНсы кирәк яки Йондыл тейдер, йондылга инде таханамайм, но теге сакырһалар мин әлбәттә уйнайм. Һәм бутболдык үзе лә беренче тапкыр уйнаганы булды. Аскарда барып Захирма уйнап кайттык.
КВН'дың 5 жылдық юбилейінде ала ойнанық, чемпиондар кубогында ала ойнанық. Уйнап тұрған Захир мына. Бына мин белеуемсә, һин башкортларны күтәрүгә хәзерге вакытта 20 централга сценарий язган. Балаларга язу кыен. Балаларга язу кыен, но кыен инде тәүдә башлаганда. Адак өйрәнеп китә. Адак үзеңә язу кыен. Балаларга язгандан соң онда әйтәндә ниндәй фильтр һәм уларга ятышлы, балалар КВН ятышлы шаяртулар язырга тырышам. Безнең иң тәүдә мин Шаяниумга әзерләгәндә ул булды Кызык мажор дигән команда. Монда Илнур Лукманов дигән актер әзерләй иде уларны. Безне КВН сары сакырдылар, без монда сценарий яздык инде. Ул вакытта как раз тап шул командала Захир Зайнидинов уйнады. Захир унда 1 класста иде, Шаяниумда улар иңделәр дә. Икенче елны мәктәптән гимназияны тамамлады һәм без аны булдык калдык. Шундай тарих булды. Онан мине бездә Рөстәм Раилович дигән Тамыр телеканалында режиссер эшләйне. Ул әйтә, КВН икән мин белмәдем дә инде. Әйдә безгә ярдәм ит диде. Башкортлар иткән руны әзерләшергә дип. Бардым да торып калдым монда нисә ел ишәү дип. Әле менә централь команданы күстем. Юмор комбайны килешкәһә нисек килеп сыкты? Мин аны белмәйм, нисек килеп сыкты. Бер тапкыр стендапта нисәнсе сыгарылыш булгандыр. Фидан шулай итеп игълан иттеләр һәм шулай тордылар. Шулай китләр барды. Шулай китләр барды. Менә тиздән башланасак Лига Кубков КВН Лига дип әйтәм, шуның турында һөйләп үтәл. Лига Кубков бик бер Фидандың инициативаһы, Фидан Кулмөхәммәтовтан ул шылтыраттылар да мин ул был уенга нисек бәйле шул үзенең күзлектән генә аңлатып китәм. Фидан шылтыраттылар, буны потенциалы бар бит инде Фиданның эшләргә килә, әйдә яхшырак итеп эшләйик инде. Һәм тотындык, һәм безнең концепцияны уйлап сыгардык. Бер нисә кубоктан торасак, ул кубок безнең асыл кубок открытие, онан землячестволардан кубогы, онан яйгы кубок һәм юниорлар өчен аерым кубок. Һәм ана шул кубоктарда йенгән 4 команда финалда осрашасак, кубок кубков була инде. Анда еңүче командага без 100 мең вәгъдә итәбез. Һәм тагыла буласак международный кубок. Аны инде халыкара кубок дип әйтә инде. Анда рус телендә уен буласак инде. Һәм ул уенда biz көтәбез үзебездә, башкаларыбызда башкорт командаһын, казак командаһын, татар командаларын, рус командаларын, Кавказдан да командалар шунда ярга уйлабыз, яңа ел алдыннан. Менә 100 мең дип әйттегез, әгәр дә ул сумманы ия алмаһагыз. Без кредит алырбыз, ия алмаһак. Без вәгъдә иткәч без аны үтәргә тиешбез. Шуның өчен без һәр урында 100 мең бирәбез дип әйтәбез, чөнки әгәр дә без әйтәбез икән, безгә барып үзебездә торырга кирәк. Аны кайтарырга бирергә кирәк. Әйткән һүз атканык, шуның өчен без һәр командалар хөрәдер, сынап безгә 100 мең бирәһәк, 100 мең бирәһәк дип әйтәләр. Без әйтәбез, ия битә бирәбез дип. Чөнки әгәр дә мин кешенең күзенә карап әйтәм икән, без аксаны сезгә бирәсәк, без түләсәк, иң һәр бирәсәк дип әйткән һәм кешегә һин беләһең нинди яwaplылык инде һәм һин аны эшләсәк. Шуның өчен тырышабыз инде. Аргымак төркеменә һин текстлар яза дип ишеткәнем, шул ысынмы? Текстлар яңарак кына да башлады. Яңарак кына. Яңа ел алдыннан 2 ярга яздым. Оннан яңа елдан 4 ярга, 5 ярга эшләмәйм инде. Аргымактар менән эшләргә туры килде. Радмир язгайны миңа аргымактарда перкуссия уйнаган егет инде битбоксер. Язгайны текст язып бирде 1 ел элек. Ул үзенең ярына инде. Мен язып бирдем дә. Әмма яра 1 ел сыкманы, чөнки ул яңа ел турында инде, яңа елга өлгертмәне дә. 7 мартта сыгармайтын бу yerda. Шуга 1 елдан соң гына ул яра сыкты. Унан тыш тагыла бер нисә яр уга язгайны, адак шул аргымакка язып бирдегән. Шул белдергә тигән яр. Унан рэпка яздым, ул иң авыру булды рэп язу. Бахан кыен эш икән. Унан һин бирешмә дигән яр. Һәм тагыла язылган ярлар, менә сольный концертларында 4 йөр яңгырады, тагыла язылган ярлар бар, улардан оңгарак бәлки тамашаса күрәтерләр дә. Менә мәсәлән, мин барһам Марселяга миңа яр язып бир дип күпме була сагы?
Мен онда почти бушлай эштем. Бушлай ада. Бушлай түгел, но акча төлөнүлөр инде, но мен аргымак да инде. Талон да инде. Алардын акча суроо менен эсептенди болду. Алар төлөнүлөр, но көбүн төлөнүлөр, шуңсу төлөнүлөр. Мен ага игтибар берем. Мына касаган берилет тамада болуп иштеген. Туйларда, юбилейлерде айтайык. Мен ол иш менен булушурмун деп ойламагайным бүтүндө. Миси келип чыкты. Тойда бир досумдун эсехинин юбилейин өткөргө ураны энди бушлай өткөрдүк. Анан дагы бир юбилей өткөрдүлөр. Ошол теги достарым чакыралар да өткөрдүк. Анан келип чыкты. Тойдар өткөрө башталарга. Фатима менен Талгаттын той өткөргө өткөрдүк энди тоже хейбет болду. Анан алар өткөрө, барыбыр да өткөрөм бүтүн ушунусун ярайды. Мүмкүнчүлүк булгас, то есть эгерде кишилер күттөлөр экен, тоюнда чакыралар экен, барып өткөрөм. Мүмкүн улай таксашырга мүмкүн. Аксанын насары жок да. Гадил аксалар энди мен иштеп алдым да энди. Бурлап төгөшүнүн үчүн ярайт. Мына шул түрлүү райондарга барам бит инде тамада болуп. Һәм бир кызыклы вакыйгалар болганы бармы эле? Куркунуч мында ушундай нык. Куркунуч? Балки бир авылга барганда билмейм, эсип алып бир бейлөнгөндө мисалы. Жок, ондай халдар болганы жок. Мен да мына өткөн айда гана ныклап өткөрө баштадым. Тойларды. Һәм әле Аллага шөкөр, тарихка киткенебез жок. Бекебет, көңүллүү гана тойлар үтә. Өйдөбүз гана шаярта, билмейм. Эсеп, шаулап йөргән кешеләр дә булганы юк. Миңа шулай эләгә, тура килә. 2017 ел яй беренче тапкыр стендап менен гастрольга чыктыгыз. Халык кабул иттиме, залдар булдымы? Төрле авылда төрлесе. Без көтмәдек унда халык туп-тулы була. Фидан да беләйем, мин дә беләйем. Ул стендапка кеше стендап нимә икәнен дә белмәй. Шуның өчен без теге зур өметтер багала бармадык. Толы залдар, туктап алкыштар, булар дип уйламадык. Фотосессиялар. Ондай өметтер менен без сыкмадык. Безнең теге улакка сыгылган, максаты башкортча стендап эшләргә була дигән әйберде күрһәтергә һәм яшьләр арасында яшьләр бәлки стендап менән шөгыльләнәләрдер. Уларның бәлки теләктәре бардыр. Инде шаяндыр. Улар бәлки катнашырдар, безнең менән хәерле стендап кистең сыгарылышларында булырдар дигән уй менән сыгып киттек. Фиданга да кылдык, миңа да кылдык. Иң мөһиме без фидан менән гастрольгә йөргәндә безнең бер максат шул гастрольдә йөреп, стендап йөрү, икенче максат бездән аны шул районнарда, Белорет районында булдык. Һәм аны шул районда бөтә табигый кумарталарды карап йөргән. Табигый матур урыннарда һәм стендапта безнең шулай килеп чыкты инде. То есть онда һөйләй башлаган тарихы бик бай ул. Фидан менән кайда гына булмак. Тарихка вот онда электик. Тойда тарихтар булмаган, Фидан менән һәр вакыт тарих. Чөнки күңелле кеше. Бик белмәйм, бик күңелле булды. Он гастрольдан ада күрешкәс вот шунда хәят булган. Үтәрдә гына. Чөнки снапта онда теге үткәндә дә күрешкәндә собраниялар бер фраза яңгырагайны, безнең шунда бер шаярту иткә төште инде шунда барган. Шунда булган. Без менә китеп барабыз, мәсәлән, нидә машиналар, Фиданның машинасында инде китендә. Яйлап кына йөрөйбез инде, китеп барабыз инде. Авылда үтеп барабыз инде, китеп барабыз, шул авыл янынан үтеп барабыз. Шундук шаярту килеп сыга инде, допустим. Шаярту түгел, шул авылда бер дикторларның тавышы менән игълан итә торган, типа Билал, деревня, на которую клал президент Республики Башкортостан Рустам Закирович Хамитов, типа такого, шундайрак инде. Вот шундайрак шаяртулар булды. Талкат ергәннән китеп барганда, там талкат белән, онда хәзер мин исәмәйм дә нисек шаяртканыбыз да, кызык була торган инде. Без онда тау башына менеп, тау башында адаштык, 2 сәгать йөрүнек, онда һауланып үттек. Тауга мендек тә Белорет районында безгә әйттеләр, менмәгә китеп, без менеп киттек. Адаштык. Шулай тауга булып менеп киттек, каранып инде матур. Малиновка дигән тау ничек яңышма. Белореттин янында гына. Шулай. Менә Фидан агай менән уртак проект турында әйткәндә, Фидан агай һин Фәрхат агай бер байсла проект асканы. Ул ничек килгән ябылды кире?
Ну, дұрысын айтканда, не болманы. Дұрысын айтканда не болманы, бізге финансиярдан болманы. Біз ол проект ішлер үшін зал арендаға аларға тешін. Çünkü ол проекттің концепция бойынша, біз ол залда бізге тамашасы керек. Концепция бойынша тамашасы керек. Егер де зал жоқ екен, бірнешке түсіре алмайды. Çünkü ол тапшырып аталайыны ятып қалған сағатып қалды деп онда артисттер келелер де аукцион формасында өзінің яратқан истәлеклі әйбердәрін алып келелер. Мәселен, Алмас Әмиров алып келгені біздің Башқұрт академия драма театрында йөрегән, ұзақ жылдар бойына йөрегән Сәйнүген, гастрольдерда йөрегән, ике Сәйнүген күп неме күргән Сәйнүкті алып келіп, хатты енді Рүстәм Ғиззатуллин бір элекке бұрынғы бір грамотаһын, тәуге грамоталарының бірі болды машалла, әліге етләмәй енді. Шундай хаттық аукцион формасында Кәкре Сукеш, Фидан Сукеш менен тұрды. Біз тапшыру эшләнек тә, оннан Кылганска каршы проект ябылды, финансиярдан булган инде. Финансиярдан булырга теш түгел инде. Чөнки без Фәрхәт менән Тамыр телеканалында эшләйбез. Тамыр ул балалар өчен тапшыруда эшләргә тиеш. Без яшьләр өчен развлекательный тапшыру эшләргә тотындык та киттек. Чөнки һәм Фиданды сакырдык. Фидан вакытта телевидение эшләмәйне. Фиданды шунда сакыргайнык. Ну бу көңелле тапшыруга торган. Мен уйдым акча торган инде тапшыру. Чөнки bilmem, mine şunday tapşırıldı mı? Karar edin. Uydum bulmaham da onda. Barısı bulmaham da sen. Hadir kiri tergedir uydar yok mu? Yılhayın Ferhat minna hüleşer. Yılhayın mindeydir haber dersliğe eyde işleyekul tapşırıda eyde başlayık degen. Belki Nail'a Yunusov minan hüleşip kararman, belki bana hımla hüleşip kararman. Şunday Ferhat şıldırat beyta ama ничектер килеп сыкмай әле. Беркемдә яуаплылык алмый әле ул тапшыру өчен. Эшләргә килә инде. Дөресен әйткәндә, чөнки тапшыру кылыр инде. Концепция бар инде. Менә стендапка мин килгәс, шундай капыл күтәрелү булып киткән бит инде. Хәдер онытылды. Стендап. Стендап. Һәр стендап кис проекты бөтенләй онытылып бара. Уны менә кире тергә дөресен нимә эшләп кирәк дип уйлыйм. Кире тергә дөресен просто үткәрергә кирәк. Стендап. Реклама эшләргә әле залда тутырырга ла. Языр кирәк, сифатлы юмор язырга кирәк, эшләргә кирәк. Безнең үзебез дә кеше барыр килә ул яза башлады. Ну, үзебез дә Иван Масхат эшләргә тиеш. Күбрәк резидентлар булырга тиеш. Яңа кешеләр булырга тиеш. Бездә сырьет итәр, сыймал итәр кешеләр тагыла, яңа кешеләр кирәк, яшьләр кирәк. Уларга тапшырыгыз килә бит. Алар эшләһен дип. Кызыксынучылар күбрәк булсын дигән теләгем. Әмма уның өчен, уны эшләү авыр түгел. Һәр резидент үзенең материалын яза. Стендап минеңсә иң сыгымдар күп хорамаган проект, чөнки вот артистлардан кирәк икән, уларга звукты бүтән имәндә куйырга кирәк, футаждар, экранда, светомузыка, стендапсыга микрофон, сәхнә. Иң мөһиме ишетелһен, күренһен. Всё. Теге эффектлар, нидер мотлак түгел бит. Шуның өчен стендапты минеңсә тергә дә түгел, ул үлде дип әйтеп булмый. Просто тотынманы әле. Быел оныман булышманы. Тимәк быел сыгарылыш көтелмәй. Көтелмәй дип әйтә алмыйм, эшләйбез. 19 ел әле башланып кына тора. Башланып нисәгә үтеп китте, Ну, белмәйм, быел ягә тигрен берәү үткәргә кирәк булса. Менә стендапка килгәндә һинең ике сольник үтте бит инде. Кызлар Ханаим, икенчесе кинологы һәм тормыш. Ул исемләр кайдан килеп сыкты? Нимә менән бәйле булар? Мәсәлән, Кызлар Ханаим. Кызлар Ханаим унда минең монологтан күпсерәк өлеше шул кызларга багышланган минем. Һәм беренче стендап шул сольнигым минең эшләнеп бөтелмәгән иде. То есть идея юк иде. Ну, идея бар иде, но ул идея мин планса астын дип әйтә алмыйм. Шул нема. Ул беренче минең шундай теге
стендапта зор адымын төйтейм. Чөнки ну снапта үзеңнең концертыңа 1 сагать буена һәйләргә кирәк кешене. Ну 1 сагать минимум бит инде. Кеше менән эшләргә кирәк. Шаяртулар үтәргә нык переживать та дөресен әйткәндә. Һәм шул теге үземнең текстымда бәлки репетировать итеп, шаяртулар уйлап, бәлки мен ана шул кыздар Ханаль дигән исеменнән, атамаһыннан бәлки әдрәк кенә тайпылганмындыр дип. Беренче тапкырга мөгаен гафу итәрдәр дип уйланым инде адак. Мин аны видеоһын карадым. Аны видеоһы бар. Кешеләр яхшаны, кешеләр күп булды. Но ул минем өчен күп булды инде. Унда театр клубында булган, тулы зал булды инде. То есть икенчесендә инде әдрәк булды кеше. Видео бар тиң YouTube'да табып карарга буламы? YouTube'да юк, кыздар Ханаль Чапалманы. Оның видеоһы 2 камерага төшерелгән, үтүктәр шундай. Уларда ябыштырырга кирәк, эшләргә кирәк, шунысын халык тормаш. Киноларга һәм тормыш менән аңлатам. Киноларга һәм тормыш буның теге концепциян, ну, ентеклән керә белән. Концепция шундайрак булды. Һәр кешенең тормышында шундай хәл вакыйгалар була. Ул вакыйгаларда һин кисергәндән соң әйтәм, вот кинолар һәм булды дип. Уйлайм да, вот как кинолар булган һәм миндә тормышымда шундай хәл вакыйга булды. И вот мин ана шул кинолар булган, кинолар һәм үземдә булган вакыйгаларды киноның төрле жанрлары аша һөйләнем. Комедия, трагедия, драма, боевик һәм башкалар инде. Шул жанрлар аша yetkерергә тырыштым инде. Үземнең тормышымда нимә һәм кинолар һәм булды. Шулай. Ну, әдрәк кенә вакыт үтмәде. Дөресен әйткәндә, ул концерттың булмауы ихтимал. Бuna һин Ходай ярдәме менән быел ягән кәләш ала дип ишеткән. Кем әйтә? Шундай мәгълүматлар бар. Моны, ну, әлегә һин буйдак бит инде. Моны һинең дус Зайнетдин интернетта кәләш иткән үзенә шул. Уның шул кылыгы турында нимә уйлай? Ну, кылык дип әйтмәдем. Ну, Зайнетдин дәртле егет. Һәм нимә дип әйтәләр? Мин үземә килгәндә. Мин улай дип кәләш эзләмәс идем. Захир улай эзләй икән, уның эше. Мин ага лайтма дип тә әйтә алмыйм, чөнки Захир уже минеңсә зур артист, үзенең башы бар, уже егет. Шуның өчен нисек теләй, шулай эшләргә уның хакы бар. Мин аны тәнкыйтьләй дә алмыйм. Мин ага бер исәп генә әйтә алам теге. Ой, дурак дигән вак итеп кенә. Я али параңмәлле ул. Үзебезсә шаярт кына инде. Но мин үзем улай дип эзләмәс идем, но әгәр дә Захир улай дип эзләй икән, то уның хакы бар. То есть мин аны тәнкыйтьләмәйм. Һин Мәскәүгә ТНТның открытый микрофон кастингына барып кайттыгыз 2 тапкыр. Шунда нисек булды, ни өчен артабан үтмәнегез белеп үтә? Ну, ТНТ-ла ондагы кастингтардың иң авыры гомумән ана шул открытый микрофон, асык микрофон. Һәм без тәүге елда барганда Фидан менән баргайнык. Фидан менән бардык, беренче тапкыр куркыта, бөтә нидәр килгәннәр, Нурлан Сабуровтар, Романовтар, ну, стендап жанрыма шөгыльләнә башлагач, бездә стендап әле бер генә мизгел үткән, беренче тапкыр барганда. Без башкортса әле сак теге шаяртырга, теге стендап жанрында шаяртырга өйрәнгән инде. Кем шундый русча шаяртырга сылып китеп бит инде. Тәүдә бездә Өфөлә ни булды? Кастинг маграк булды, бунда нидән комедияна килгән инде. Женя Синяков дигән егет, шу комедиялар резидент инде. Шуның инде концертында бунда без Фидан менән сыгыш яһанык инде. Сигәтләр разогревында сыгыш яһанык инде. Унан бергә итләр инде. Шунда ла барырга мөмкинчелек бар иде. Шуннан без белеп калдык, открытый микрофон нимә икән. Унан без Фидан менән киттек, анда бардык инде. Бардык. Ну, ул унда нык жюри агзалары нык каты баһалайлар. Улар дөресен әйткәндә үз хәрефкә басыла итеп кешеләр сәхнәдән чыгып җибәрәләр. Һәр өченче кешене тип яртыһын тыңлап та үтмәйләр. Бар кит монан, бар кит табып кышындайрак.
Бізді неме қуандырды, Феданды мені де тыңлап өттілер. Алқыштанылар, рахмет дейіндер, бізге үзімтілерді көтерге берділер. Шуны хымнан қанағат біз онда жюрила отырды Вячеслав Дусмухаметов, ТНТ телеканалының генеральный директоры отырды. Шул ең мүхімі, әгер де бізді тыңлап өткендер екен, то есть бізге 3 минут уақыт берілі, тыңлап өткендер екен, темек біздің сөйлегені біз несікті бұға ұқшаған, бәлкі ұқшамағала, ол насар түгел. Шындай ғымталар мұнан мен өзім қайттым енді. Оңынан бір елді мен бар алманы, келесі еліне Иршат мұнан бардық, мұнан өткен елді енді. Сығы шаханық, әдірек, ұстарғанымда әдірек келді, мен де тәудің әм мақылы уже. Рус тілінде шайыртуыла қиынырақ. Сөнки мен барыбір башқұрт тілінде ойлаймын, башқұрт тілінде фикір үйретем, һәм рус тілінде шайыртуы барыбір мен туған тілім түгел, қиынырақ. Шуның үшін Иршатқа ақшаны, менге де ақшаны, онан сығы шағандан көзіптірға қоштылар енді. Бірнесе кіші сығы шағансы көтіптірді, онан әтілер енді қайтмай тұрғыз көтігіп, решенияларды ұғара қайтырды. Әтілер онда неме қақиын, онда кішілер көп, мың кішіге яқын, мың кішіге яқын конкурсант, алалар ұтып еке кешені. Олардың яртығы өткен сезондарда қатнашқан кешілер. Рот шулай. Бұйыл барға ой бар ма? Бұйыл 17-сі март бұла білмейм, барға ма екен. Бұны мен практика етмені, мұғытап басын сығышы ағамындар сындып жанрында. Мына шул стендапта алайық, ТНТ-ны ғана ең популярный проект бетінде. Шунда хеңа кімдер ұқшай бигіректі? Мен Нурлан Сабуров ұқшай. Бүтәндері Нурлан Сабуров ұқшай. Щербаков, Алексей Щербаков ұқшай. Комиссаренко. Меңа ұқшаған Андрей Бевершин ұқшай. Ол комедиялар әмәләкін бары бір стендапер. Мен аның недар шартыдан дүрсін ешкенім yok. Бар, қатерді алғаны yok. Яқшы сығыш. Мендегі сағыштырып әйткенде менге нағырақ мен айтқан есімдіктегі кішілер нағырақ ақша бұл берішпіліге қарағаным бар оны. Мені не цепляет. Әйтек, Ислам Белый ұқшаймын? Жоқ. Менге изначально ол ақшамайды. Шулай келіп сақтауына. Апрель 2012 ел. Комик в городе деген шоу Ислам Белыйдың. Сонда хед көрініп қалдыңыз. Халық хеді ғайыплейтіп көрді. Шуны аңлатып өтер? Аңлатып өтер. Неме болды санында? Санында? Мен жауап бересекмін, несі бар шулай сөйлесекмін. Бұны теге бәлкі кімдер теге мен ақланып тұрады ойларға мүмкін. Мен несі бар шулай. Концертті бұлатып иғлан еттілер, менің теге стендап мұна қыдыққанғанды білгестері кішілер еттілерінде. Вот Марсель Нөмекей, Руслан Белый келе, барып қарайқын ма? Бұшлай, бүтәнелі бұшлайын. То есть залға бұшлай бүтәнелі келе алар. Мен бардым, барғайным, онда ойыштырусылар, ойыштырусы егіттер, мен бірінші тапқыр Русса біздің үфіс тұндағында сығышы ағаным болғас, егіттер танып қалдылар да ойыштырусылар шундағылар. Айда ұлтыр алға тенілер, алға ұлтыртып қойдылар енді мені, һәм инверділа, көз барып ұлтырдық енді өз-өздің башы барға енді, дөрсін әйткенде. Бардық, концерт башланып кетті, шайыртта, біз шында ұлтырабыз, күлген болабыз енді. Дөрсін әйткенде, Салау Тюлаев тұрғанда шайыртуында бір кімді көлмәні, татары да башқа бір кімді көлмәні енді, һәм ойлау қиын ұлтырғанда дөрсін әйткенде. Так, неме тұрғанда ойлаймын. Біреуге ақшаманы? Біреуге ақшаманы ол шайырту. Концерт барды сағат ярым. Сағат ярым концерт барды. Һәм концерт барышында Руслан Белыйдың һәр пасылы шында енді. Ғафу етегер бұл менің фікірім. Ғафу етегер бұл менің частное мнение. Һәд бұныма келішмәске мүмкін хегер. Сағат ярым концерт ана шындай неде барды, ритмда барды. Бұл менің фікірім деген неймен, түшінсәмінен. Эфирда қойдылар 21 минут енді.
21 минут қойдылар. Һәм как раз ана шул гафуй тегет был минең фикерем, гафуй тегет был минең частное мнение, ана шул һүзләре оның һәр нидә төшеп калган, то есть эфирга инмәгән инде. Һәм концерт тәмамлангас инвир һәм тагылаунда егетләр бар инде, без көттек уны нидә Максимилианстың эсендә без иңгулардан булып кайттык, көттек инде. Ана шул Салават турасындагы видео нимәкәй теге шаярту турасында һөйләшергә инде төште. Алай итеп әйтергә ярамай. Без радикаль кеше түгелме мин? Үзем әйтәм теге радикаль мин теге әйтергә булдым инде. Нимә типа улар, ну мондай шаяртуларда дөресен әйткәндә куярга ярамай. Чөнки ул безнең өчен ул һезнең өчен бәлки ул шундай кешеләр дип ханагыдыр, но ул халык өчен улай түгел дип әйтергә теләнек инде. Әмма директор сыккайны ул әйтте, үзегез күрдегез дә инде. Онда шаярту үтмәне лә инде. Всё в тишину было. Ну, снова тишину было. Бер кем дә көлмәне лә. Уны без куйып та тормаясак, тишину булды. То снова сәгать ярым булган концерттың иң үтмәгән шаяртуын куйып тормайлар икән. То есть ну логично икән дә шулай. Ул концерт ноябрь айында булды. Шулай итеп безгә яуап кайтардылар да, без кайтып киттек. Тыныс күңел менән шаярту, андай шаяртулар яңгырамас дип инде. Үзебезнең нидә әйтәбез. Руслан Белый бу көндә сыкманы, үзе шул директор сылып беләште. Шул һуңнан эфирда ул шаярту тора. Вот и всё. Но онда булды кешеләр, которые ну дөрес мәгълүмат әйткәннәр, онда булды кешеләр, которые әйттеләр, что мин Руслан Белыйга сценарий алганмын дип. Сценарий? Ана шул стендапта һәм ул теге зур кешеләрдән торган төркемнәрдә бәйләнеш тәсирләрендә шундай мәгълүмат алынды инде һәм кеше шуннан фикере кату үзгәргәндер дип уйлыйм. Һәм видео бар иде, онда видеоны кемдер монтировать иткән, онда Руслан Белый Салават турында шаярта, и шундук безнең көлүдә шунда ну монтировать итеп куйган инде. То есть күп нимәләр нәмәкәй. Ну то есть кеше специально безнең көлгәндә шул видеоны, то есть видеоны алган да скачал да атагына куйган инде. Хуна ул видео югалды, нәмәкәй селтәрдән инде, но тоже 2000 кеше караган. Шулай, тагы монда вот безнең көлгәндәрдә уны эфир вакытында төшермәнеләр. То есть Руслан Белый сыгышы хаганда бер камерага зрительдә төшермәне тамашасына. Онда улар Руслан Белый сыгышы һәм беттеләр. Һуңнан гына бөтә камераларда тамашачыларга бордылар да. Һуңнан типа көлегез, алкышлагыз, вот аны шулай итеп әйттеләр да, без алкышланып көлдек, аны шундай гына ниләр булды. То есть буна тел менән тоже әйттеләр да, хәрефләрдән. Онда ысынында ул минең тавышымдан көлде. То есть тавышымдан инде. Ул минең тавышымды пародировать итте. То есть телдән түгел, то есть ана шул тоже эфирда сынап та яңгырый, как будто телдән хәрефләрдән көлгән кебек. Шундай нема булды инде. Вот и үткән елда как раз минең сольнигыма 10 көн калган инде. Апрель айында. Шуннан без ул сольникта нәмәкәй туктаттык, әзерлекте бөтенләй туктаттык. Афишалар һаман да минең өйümдә ята, онда күп афишаларды әзерләп куйган идек. Уларда, то есть бер кайда да ябыштырмадык, бер кайда да сыгармадык. Шуннан афишалар шулай ятты инде. Һуңа достарым әйттеләр да, Марсель нәмәкәй, без инде яхшы беләбез инде. Онда кеше түгел, барып безнең исем була сыгышы, тем более инде уже зал өчен түләп куйган. Мен яра үткәргә булдым достарым өчен. Ну 72 кеше келди, яра Аллаһка шөкер. Онысы кеше келгәс, шуннан үткәрдек инде. Шул. Так, ну булды, нимәшә. Нихәят һәм. Хәзер сәясәт турында һөйләшеп алайык. Ради Хабировтың алып барган эшләре охшамы һиңа? Ради Хабировта? Ну мен теге әйтмәсәм, теге охшай дип әйтмәсәм, охшамай дип. Мин теге үземнең теге мен күрәм тәүге мәсьәләләрдә. Менә мәсәлән, тәүге мәсьәлә әлеге мәлдә Башкортстанда ниндәй мәсьәлә? Һин ничек беләһең? Мин өчен Сибай вот ана шул мәсьәләгә әгәр дә мин һәм интернетта тотыныр идем. Шуның икенче мәсьәлә һинең ниндәй? Искелек.
Ну вот, мен де шуға тоттандар едім. Мына мен өзім ісмеймін, мәселен. То есть, бір тапқыр ғана бірінші курста ескенім болды. Шуның үшін, шуныла пропаганда. Мәселен, тіл мәселе шуға. То есть, башқұрт тілі шуға тоттандар едім. Ана шундайрақ юсықта, то есть, барыбір да, вот, несі ойлаймын мен. Барыбір да, мәселен, социаль сілтердерді өзің турасында Hülle Allah'ın aktif sosyal turmuş yaparlar mümkün. Buna ben şunda bardım, buna ben bunda bardım, buna şunda bulduk. To есть bunda balalar yurtuna. Bu bütünle yaxşı, bütünle yaxşı. Onu işlerge gerek, dürüst işler aferin. Ama barabır da halk harayasa, sibayda nimeşetip koyduk da bitogi. Ana şunda haralarda birese gibi. Ben paka ana şu meselelerde sesmeyse, uydumdan fikrimde anık net ayta almayım. Hin zamanında BST'la işlerim. Tamır teлеканал. Тоқтау хабарда. Шуны ничек китерге мәҗбүр булдым. Ну, нишләптер, Тамыр канал дөресен әйткәндә бик һәйбәт телеканал. Моны карарга кирәк, балаларга бигрәк тә сөнки Тамыр тәрбияләй, үстерә, башкорт телендә балаларга тапшырулар эшләй, янһүрәтләрдә башкортча эшләй. Шуның өчен Тамырда балаларга эшләргә кирәк. Әмма минең зур теләгем менә ана шул стендап менән шөгыльләнү. Шундайрак яшьтәр өчен эшләргә, шундайрак теләк миндә нык күренә. Мин Тамырда эшләгәндә төрдә яндым да, эшләргә килә. Һуңдан мин үзем аңлайм, нисектер теге һуңганмын һәм. То есть миңа теге Тамырдагы балалар өчен эшләргә килмәгән һәм. То есть КВН, нәмәкә, то есть мин әгәр дә эшләһәм, миңа birinci сиратта Тамыр торырга тиеш. Шуның өчен улан киттем. Миңа кыдыграк икенсе. Тамырда яки BST'ла эшләһәң, стендапта яки КВНда сыгыш яһарга рөхсәт итмәй дияр, шугысынмы? Белмәйм, стендапта сыгыш яһадым. КВНда сыгыш яһадым. Бер тапкырда минем директорым Марсель сыгыш яһамат әйткән булмады. Озында безнең директорыбыз һәр вакыт безне киресенчә куәтләп торды. Эшләгән эштәр, труд облагораживать дигән фраза һаман әйтте. Моны минем проектта һәр вакыт рынты турында фикер әйтә торганлар кешеләр. Моны Зәйнетдин мәле рынтымы? Минең өчен Зәйнетдин. Чөнки Зәйнетдин умиятыга кустыгымак. Мен әйтәм мәктәп булган бер. Рынтымнан бер һуң аралаша башлады. Әгәр иҗатка килгәндә, иҗаттарым миңаларның икесен дә бер тиң күрәм инде. Әмма Зәйнетдин кеше буларак миңа бары якынрак. Кеше буларак мин аның ата-әсәләре менән дусман, һеңлеһе менән кустылар. Мен бүтән гаиләһен беләм. Заһир да минем бүтән гаиләмне белә. Безгә кунакка килгән бар. Уган түгел. Заһир минем кайгыларымда ла, куанычларымда ла, әсәрләремдә, әсәемдә ярлашкәндә ла Заһир интегә минем белән барып авылга кайтты. Шуның өчен Заһир минем өчен ул дус, зур дус, һәйбәт кеше. Бuna ни өчен әйтәйек, башкорт яшьтәре һинең ваяныңды карарга тиеш. Ул кызыкмы яки бер патриотик Мин карарга тиеш дип әйтеп мөмкинме? Әгәр дә кеше Мәсәлән, моны берәйнеме без әйтәйек, военкорт видео төшерһәк, без ниндәйдер әйтәйек, целенаправленно шулар караһын дип төшерәбез бит. Һәркем кеше караһын, ниндәйдер аудитория булган дип төшерә. Һинең дә шулай уйлар булырга тиеш бит. Димәк, һин халаһың кеше караһа, карай, карамаһа юкмы? Юк, минең төп идея уны халыгын кешенең кайфы битәрләр. То есть мен уны күпме кеше караган, күпме кешегә охшаган, күпме кеше охшатмаган. Ну, миңа дөрес әйткәндә ныграк охшаган кешегә чем охшамаган икән барыбыз. Әмма миңа төп максат кешенең кайфын күтәрү һәм икенче максат үземнең башымда, миемдә тонуста тоту. Стендапта сыгыш яһамабыз, КВНда уйнамабыз, әмма мине һәр вакыт тонуста тоторга кирәк. Һәм минең һуңгы ана шул сыганагым тонуста, шаяртулар язу сыганагы, ана шул вайнтар гына калды. То есть стендапта без эшләмәйбез, прожарканы эшләмәйбез, КВНда катнашмайбыз. Үткән елда башкортларның нектаруны әзерләйдем, быел гына Яра Централда әзерләйм. То есть барыбер да мие ялыктырга тиеш түгел. Шарту һинәгәр күренекле стендап комик булып киткән тиһәң, шуның өчен тонуста һәр вакыт булырга кирәк, һәр вакыт ниндәйдер эзләнергә. То есть миңа вайн төшерү просто охшай. Просто охшай, үзем теге
Үзем бына күрәм, тәүге вайындарымда карайм да, һуңгыларын карайм, сифаты ла үсә. Һәм мин аңлайм, что вот мин дә ниндәйдер кимәлдә үзем үсәм. Мин әйтмәйм, что улар сифатлы юмор онда бар дип. Онда яртыһын мин удалять таштар идем, но кемгәдер охшай, кемгәдер охшамай шуның өчен. Вот. Менә Иршат менән уртак ваендарыгыз күп, ул берәй вайн уйлаганы бар. Иршат менән. Әй. Но Әллә һәр вакыт һин уйлаймы? Ул как актер гына килеп йөри. Yok, килебери түгел, нисек бер эшләйбез. Иршат менән мин Иршатка барам да тандырныйга. Гарәттә кофе алам да. Ул янда бер пирожок бирә. Һәм утырабыз уйлап, сәйсәсе. Ну әйтә инде. Вот, может ушулай төшерәк. Мин әйтәм, может ушулай төшерәк, может шайтып теге. Ну мен изначально бер идея менән барам да, улан дөрестә тагыла истәнкерәп добивать куябыз инде. Шулай. Так, ну, onun менән тоже эшләп кылдык. Ул кала малай булгас, үзенчәлекле. То есть меня нимәһе кылык Иршат. Ул вот кала малай инде. Кала малае. Onun үзенчә күтәгә, ул үзенчә карайды. Ну, тур дөньяга бит. То есть мин дусларым улар төрлесе. Улар төрлесе бер үк, допустим, бер үк әйбергә төрлесе фикер йөртергән. Мөмкин. Шуның өчен улар менән аралашу кызык. Тагыла һинең коллега Фидандың вайындары турында нимә уйлайһың? Һәйбәт вайындар миңа охшай. Чөнки миннән һорагайнылар, Казанда булдык. Буны Казанда выступать. Сырышаһа кайттык тоже. Башкорт телендә сырышаһа мөмкиндә. Касан булды? Касан булды икән. Яңа елга тиклем бардык. Казанда сырышаһаны әйткәндәй, яхшы баһаланылар. Безнең сыгышты. Миңа килеп әйттеләр, вот һездән өйрәнергә безгә кирәк икән дип. Шулай. Шуның өчен куанып кайттык инде шул. Казанда шул сыгыш йөргәндә миңа шылтыраттылар, Өфнән Шуңкар журналыннан. Һәм әйттеләр, кемдәрнең вайндары инде охшай, мин әйтеп Фидан вот эшләй башланы. Вот аның вайндары бик сифатлы буласак. Чөнки Фиданны мин беләм. Миндә нисек шаярта икән. Һәм шуның өчен мен даже нидә юк иде. Шик юк иде. Фидан унда насар неменән киләсәк дип. То есть был жанрга насар шаяртулар менән киләсәк дигән миндә уйларда юк иде. То есть Фидан иң яхшы бездәге комиклардан бере инде. То есть не знаю, флагманы. Шуның өчен унан насар материал рәсемдә көтмәй. Казандар әйткәндә, ну, татарлар әйтәйек, һезгә әйткәндә һездән өйрәнер кирәк дип. Димәк, татар стендапы юкмы? Yok, уларда biz татар стендапының асыл кисәһендә булдык без. То есть татарса стендап гына үткән елда гына асылды. То есть без Башкортстанда уже не эшләдек. Дүртенче мизгел бетеп бара. Ну, бер ел мизгелдә эшләмәдек. Вот без уже күптән эшләп башлаган. Уларда бына татарса стендап асылган иде. Һәм улар безне махсус кунак итеп сакырганнар. Һәм унда татар стендап комиклары күп ну, енси бәйләнешләргә каралган шаяртулардан көлделәр. Ну, то есть Hugündeler, hem hugünüler küp yankıranı indi. Bizden sığışlarda kirihinse, onda Irşat'ta alıp bargayna böyle. Irşat'ta minde bir hugünür de yankıramanı, bir teke nemeke uyattı şartılar da bulmanı, şunun için halık barı bir hevet küldü indi. То есть reaksiya yakşı buldu, Irşat'ka da mingele indi. Şunun için ayttiler de tamaşaslar kelip foto düşü başlandılar Tatarstan'da. Hem bunlar ayttiler de hızdan öğrenirge gerek, bizimkiler getirdiler. Şuna biz puandık elbette. Çünkü o tamaşasılar ettiler yani. Ну, neler de etti, stand-up komikler de etti, молодцы yigitler, sınıfta hevet materyalına güldük bizge. Hem biz bu arada elbette kuvvetli biz işlerge teşler, üzerinin dilinde, elbette ederek bugünlerge gerek, ederek ayırderlerge gerek. Etkende zalga keşke köp yılganım, tamaşasılar? Hazır istemeyim indi, no benim söyledikimden kubra giden Әйтәйек, Башкорт эстрадаһында һиңә әйтәйек, киләсәге булган өмет номинацияһын кемдәргә бирермен үз стендапер? Менә һинән Фидан агайдан башка кемдер Башкорт стендапында киләсәктә йондыл булып китерде? Мин эстрадаһында тимештем дә. Юк, стендапында, эстрада. Стендапындамы? Әйе. Менә һиңә бирермен. Һуңнан Азамат Мавинерга бирермен. Азамат Мавинерга, Денис Ламга.
Müslüman. Benim кумир Расул. Расул. Так уже вечером битинде. Ну, hayat сыгышы хай. Ну, хугина, конечно, көп, но оның юморы бар. Просто немеке, әдірек. Хугина, тогда вообще hayat болса. А Расулденке шаяртулары дұрысын еткенде, оның қайы бір шаяртуларын тыңлаған, оның бик хатар. Мен тыңлайым да, айтамын, вот типа, ну төделеші бойынша, төделеші бойынша қараймын, әр формула қабылайтын шаяртулар. Тыңлайым да Расулден шаяртулар. Нишап мен не додумался до такой шутки. Өзіңе айтахын. То есть вот өзің шулай ойлайын. То есть Расул уже ол состоявшийся комик. Ол бетінде көкмейлдар КВН ойнаған. Мен яштардан тегес шулай айтамын. Венер. Расул КВН ойнаған? Расулдың өзінің лигасы болды. Бирскта. Бөрі қалағында. Ол Сочиға фидандарға теклемік барып қайтты. Шының үшін Расул Намекей, он бывалый уже, второй вид, конечно, Марган. У нас просто дура. Мына Азаматта келесек стендапер тип айттың, КВН форматынан стендапқа көсіп кету қиын ол кішілерге. Или еңіріне берген? Білмеймін. Ну, стендап ол екінші ақтан тегі. Әр капитан, ол капитанский конкурсқа қатнашып қарағаны бар. Капитанский конкурс ол примерно шулап монолог бетінде. Мына мен бірінші сығышымда, ана шул капитанский конкурсымдан бірнеше шаяртуды алдым, һәм ол үтті. Ол вақытта бәлкі стендап жанрына бүтту тура келмәгәндер дә, но мен шунан алып, шунан мен күстім инде, ана шул капитанскийда. Азамат капитан, Венер капитан. Һин үзеңнең командада капитан, но һин уже стендапка уже әзер килде. Вот шуны шулай дип фикер йөртәм.